Аулак ий сүзе башкорт, татар һәм удмурт телләрендә яшьләрнең бергә җыелып ниндидер күмәк эш башкару яисә бәйрәм итү мәгънәсендә кулланылган. Тарихи чыганакларга күз салсак, бу сүз танышу, аралашу һәм кызыклы уеннар үткәрү максаты белән билгеле бер йортта җыелышу дигәнне аңлата. Аулак ийгә чакыру татар халкының бер матур йоласы булып тора. Ул авылларда барлыкка килгән. Бу йолада гадәттә яшьләр катнашкан. Кыш көне ул йортта, әҗәйге вакытта саф һавада уздырылган. Ләкин күбесенчә бу йола көзге һәм кышкы көннәрдә, өйдә ата-аналар булмаган вакытта яшьләр тарафыннан үткәрелгән. Гадәттә ул олы әбиләр, тәҗрибәле хатыннар карамагында узган. Аулак ий кичәсенә яшь кызлар, күчтәнәчләр, төрле тәм-томнар алып килә торган булганнар. Җыелган аш-су әйберләреннән кызлар кыймак, ботка, кабартма, бәлеш һәм башка сый-хөрмәт әзерләгәннәр. Башта аулак ий йоласында 14 яшьтән 18 яшькә хәтле булган кызлар катнашкан. Биредә алар төрле кул эшләре, бәйләү, кием тегүләр белән шөгыльләнгән. Ә соңрак кичәләргә яшь ир-егетләрне дә чакыра башлаганнар. Аулак өйгә килгән яшьләр бер-берсе белән аралашканнар, яңалары белән танышып, аларның нәрсәдә сәләтле булуларын ачыклаганнар. Монда татарча биюләр, татарча җырлар, татарча кешеләр татарча сөйләшә һәм Мәскәүдә 3нче ел яшәп, татар телен бик аз ишетәсең һәм монда килгәч, үзенең туган якларына кайткан кебек, үзенең татарча якларына кайткан кебек. Хәерле кич, дуслар, минем исем Марат. Кешене күрергә шат. Шул исәптән кызыклы уеннарда катнашканнар, татар җырларын җырлаганнар, милли уен коралларында уйнаганнар һәм халык биюләрен бигәннәр. Егетләрнең гармун һәм курайда, ә кызларның думбра һәм кубызда татар халкының моңлы көйләрен башкарулары бу кичәләрнең аеруча үзенчәлекле моменты булып торган. Гадәттә аулак ий йоласы караңгы кичкә хәтле сузыла торган булган. Аулак ий кичәләрендәге уеннар яшьләргә бер-берсе белән яхшырак танышу өчен аеруча мөһим роль үтәгән. Әлеге уеннардан түбәндәгеләрне әйтеп китәргә була. Күз бәйләш, йөзек салу, кейсез кияү, йылдыз санау, күгәрчен ашату һәм күп кенә башкалары. Уенда җиңелгәннәргә билгеле бер җәза бирелгән. Җыр башкару, биеп күрсәтү, берәр төрле хайван тавышын чыгару, пий чыгарту, хуҗалыктагы терлекнең баш исәбен санау, чишмәдән су алып кайту. Шундый аулак ий кичәләре яшь парларның бер-берсенә гашыйк булып, еш кына яңа гаилә коруларына сәбәп булган. Ә хәзер тарихи истәлекләрдән арынып безнең заман кысаларына әйләнеп кайтыйк. Кызганычка каршы бүгенге көндә татар халкында аулак ий кичәләре уздыру бик сирәк күренеш. Анысы да бары тик шәһәрләрдән ерак урнашкан авылларда яисә милли бәйрәмнәр вакытында булырга мөмкин. Шуңа да илебезнең баш каласы Мәскәү кебек зур шәһәрдә бу милли татар йоласының заманчалашкан төрендә яшәүе, сакланып килүе әлбәттә искитәрлек күренеш. Чөнки Мәскәүдә генә түгел, хәтта Казанның үзендә дә кызыклы итеп татарча аулак ий кичләрен уздыра белү серләре һәркемгә билгеле түгел шул.
Тик бу сиргә Мәскәүдәге татарларның һәм башка төрки халыкларның милли конгрессы оешмасы күптән төшенгән. Шуңа да бик еш үзенең татарлар штабы йортында шаулатып гөрләтеп күңелле аулак үй кичләрен уздыра. Бүгенге көндә бу оешмага килүче татарлар саны көннән-көн күбәя. Бигрәк тә алар арасында яшьләрнең саны арта бару шатландыра. Татарларның һәм башка төрки халыкларның милли конгрессы оешмасының җитәкчесе Рөстәм Җемалиев әйтүенчә, штабның иң алдынгы максаты һәм бурычы татар телен һәм мәдәниятен саклап калу. Шул исәптән Мәскәү шәһәрендә яшәүче татар һәм башкорт яшьләрендә туган телгә, халкына, милли гореф-гадәтләренә карата мәхәббәт уяту. Әлбәттә, моны булдыру өчен яшьләргә хәзердән үк дөрес тәрбия биреп әзерләргә, алар белән татар халкы рухында аралашырга, тарихы белән таныштырырга, гореф-гадәтләрен һәм йолаларын аңлатырга, туган телнең матурлыгын һәм кыйммәтен җиткерергә кирәк. Нәкъ менә шундый чаралар уздыру, яшьләрне бергә җыеп аулак үй кичләрен үткәрү татарлар штабына бу максатка ирешергә ярдәм итә. Мәскәү оешмасы уздыра торган аулак үй мәҗлесләренең сере нәрсәдә икән соң? Гадәттә, аулак үй кичәсенә килгән яшьләр берничә сәгатькә штабның җылы мөхитенә күмелеп, туган якларына кайтып килгән кебек булалар. Монда алар татар һәм башкорт активистлары белән танышалар, үзләре өчен кызыклы мәгълүматлар алалар, туган телләрендә аралашалар, тәмле милли ризыклар белән сыйланалар, уеннар уйныйлар һәм әлбәттә штабның матур гадәте буенча гармун аккомпанементына татар җырларын башкаралар. Гармунның матур бию көйләрен ишетүгә бирегә беренче мәртәбә килгәннәр дә оялуларын онытып рәхәтләнеп бииләр, җырлыйлар. Гомумән әйткәндә, мондагы аулак үй кичәләреннән барлык кунаклар һәрвакыт бик канәгать кала. Шуңа да күпчелек татар яшьләре оешманың башка мәҗлесләренә дә килергә теләкләрен белдерәләр. Чөнки татарлар штабындагы җылы мөхит, өстәлдәге сый-хөрмәт, мавыктыргыч уеннар, гитара һәм гармун яңгырауындагы татар җырлары күңелгә бик якын булган үзенчәлекле кәеф тудыра һәм барлык килүчеләрне бер-берсе белән берләштерә, туганлаштыра сыман. Менә шулай бер килүдә, бер күрүдә үзенә гашыйк итә ул татарлар штабы.